Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар тапшыруы студияда Ләйсән Ханова һәм бүгенге төп темалар хакында кыскача. Бүген килеп үземнең вазифамны үтәргә булдым дигәндә инде. Дәүләт Советына үз депутатыбызны сайлыйбыз. Участок сайлау комиссияләрендә алдан тавыш бирү башланды. Үзе гараж үзендә мич тора. Шулда законсыз җылыту мичләре кую очраклары артты. Аларны инспекторлар тикшерә. Яшьлек зур да күп тә булмый. Аутизмнан итүче балалар безнең ярдәмгә мохтаҗ. Телемарафонда катнашырга онытма. Гомер үтте менә шулай сәхнәдә. Бүген аларның үзләрен хөрмәтләделәр. Шулда мәдәният хезмәткәрләре бәйрәме үтте. Шәһәребездә республика ГТО фестивале башланды. 3 көн дәвам итәчәк ярышларда кемнәр катнаша? Хәбәрчебез сюжеты. Шолыда участок сайлау комиссияләре эшли башлады. Мәләкәс бер мандатлы сайлау округы буенча Дәүләт Советына сайлаулар 27 мартта булачак. Шәһәрдәшләр алдан тавыш бирү мөмкинлегенә дә ия. Алар бу көннәрдә участок сайлау комиссияләренә мөрәҗәгать итә ала. Исегезгә төшерәм, сайлаулар Дәүләт Советы депутаты Владимир Бестолковның кинәт үлеменнән соң игълан ителде. Бүген Мәләкәс сайлау округында 27 участок комиссиясе эшли. 20-59 сайлау участогы 56 мәктәптә урнашкан. Бердә алдан тавыш бирүне оештыру өчен барысы да әзер. Чара нәкъ закон буенча кичке саат 4-тә башланды. Шәһәрдәшебез Разина Идиатуллина участокка беренчеләрдән булып килде. Бераз исәнлегем какшап китте. Шуның өчен бүген давлением әйбәтрәк. Иртәгә нәрсә буласын әйтә алмыйм. Шуның өчен бүген килеп үземнең вазифамны үтәргә булдым дигәндә инде. Дәүләт Советына Мәләкәс округы буенча бер урынга 5 кандидат дәгъва итә. Аларның 3-се Чаллыдан, 2-се Алабуга һәм Казаннан. Сайлауда Мәләкәс округына караган 60 меңнән артык кеше катнашырга тиеш. 4 көн дәвамында шәһәрдәшләр алдан тавыш бирү мөмкинлегенә ия. Досрочное голосование килүчеләр инде аның сәбәпләре избирательный кодекста язылган. Бу инде отпускка китүчеләр, командировкага китүчеләр по каким-то веским причинам килә алмаучы кешеләр инде выбор көнендә ул кешеләр язырга тиеш гариза буенча гаризада обязательно килмәү сәбәбен язалар. Мәләкәс сайлау округында барлыгы 27 участок комиссиясе эшли. Аларның 23-е Комсомол районы территориясендә урнашкан, 4-се Яңа шәһәрдә. Шушы сайлауда катнашучы безнең гражданнарның исемлеген язып, үзебезнең участокка исемлек белән танышыргаларны чакырдык. Һәм икенче эш итеп, әлбәттә инде бу без сайлауга чакыру кагазлары җибәрдек. Кемнәр безнең сайлау көнне килә алмыйлар, алар алдан килеп безгә гариза язалар, заявление язалар. Бөтенләй сайлауга килә алмаучылар, аларның туганнары килеп безгә гариза яза, без урыннар белән сайлау көнне аларның өйләренә барачакбыз. Участок сайлау комиссияләре эш көннәрендә кичке 4-тән кичке 8-гә кадәр ачык. 26 март шимбә көнне исә шәһәрдәшләр иртәнге 8-дән кичке 4-кә кадәр тавыш бирә ала. Ә инде сайлау көнне участоклар иртәнге 7-дән кичке 8-гә кадәр эшләячәк. Ләйсән Ханова, Дмитрий Рачев, яңалыклар. Шәһәрдә мичләрне законсыз урнаштыру очраклары ешайды. Аларны гадәттә гараж боксларында кулланалар. Якын тирәдә яшәүчеләр еш кына кара төтен күреп экологларга шалтырата. Бу юлы экологлар Зәп бистәсенең таң урамындагы мичне пишәтләп китте. Кара бокста шундый ук төстәге мичтра Зәп бистәсендә яшәүчеләр аннан даими кара төтен чыгып тора ди. Гараж боксының хуҗасы биредә маллар өчен азык саклый. Эш вакытында салкын булса, мичне кабызып җылынырга туры килә ди. Якында гына торак йортлар урнашкан. Әлеге объект буенча экологларга 3 тапкыр зарланганнар. Тикшерү нәтиҗәләре төтендә азот оксиды, углерод оксиды булуын күрсәткән. Шәхси эшмәкәрнең мичне куллануга рөхсәт кәгазендә юк. У каждого предпринимателя Һәр эшмәкәрнең дә мич куллануны рөхсәт итүче документы булырга тиеш. Анда әйләнә тирәгә тәэсире хакында мәгълүмат булырга тиеш. воздействие на окружающую среду. Экологлар мичне печатләде, эш судка җибәрелде. Әгәр суд экологларны яклап чыкса, эшмәкәргә 80 мең сумга кадәр штраф яный. Мәхкәмә эшмәкәрне яклап чыкса да мичне куллануга лицензия алырга туры киләчәк. Экологлар мондый очраклар шактый ди, аена 5-әр шундый мичкә тап булалар. Әмма бүген экологларга аны печатләргә суд приставларда кирәк булмады. Сегодня мы решили это произвести. Бүген без беренче тапкыр суд приставларыннан башка юристлар безнең моңа хакыбыз бар дип аңлатты. Эш судка бүген үк җибәрелде, нәтиҗәсе киләсе атнада билгеле булырга тиеш. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, яңалыклар.
Экология темасын дәвам итеп, Татарстанның барлык районнарында экологларның кайнар элемтә телефоннары эшли башлады. Табигатькә зыян салу, тиешсез урынга чүп түгү кебек очракларны күрәсез икән, бу хакта кичекмәстән хәбәр итә аласыз. Чаллыда 59 36 39 телефон номеры гамәлдә. Закон бузу очраклары турында хәбәрләрне Кама буе экология идарәсе кабул итә. Шәһәрнең начар юллары турында сөйләүне дәвам итәбез. Чиратта ГЭС юллары. Яңалыклар редакциясының кайнар элемтә телефонына көндә чаллылар юлларның начар булуыннан зарланып шылтырата. Шәһәрдәшләр әйтүенчә, Комсомол яр буендагы елга порты юлларыннан йөрерлек түгел. Шул сәбәпле автобусларда анда кадәр барырга батырчылык итми. Бұл Комсомольская набережная деген урамда юлларның состояниесе бик тә начар дип әйтәсем килә. Шықырлар шағыштырасы килә сугыш вакытындагы юллар белән. Әйме, как после бомбежки, ышанасы килә, что киләсе вакытта бу юлларны все-таки ремонт эшләрен башкарылар дип. Дорог нету, есть направление только. Ну нету вот. Вообще в этом году вообще ужасно. ГЭС бистәсендә яшәүчеләрнең зарын ишетерләрме? Комсомол яр буе юллары кайчан төкләндерелер? Әлегә билгесез. Агымдагы елда бирдә ремонт эшләре каралмаган. Бүген 32:06 йортындагы бер фатирда янгын чыкты. Аның сәбәпләре әле ачыкланмаган. Ут чыккан вакытта өйдә баласы белән хатын-кыз була. 2 бүлмәле фатирның зал бүлмәсе һәм анда урнашкан җиһазлар тулысы белән янып бетә. Башка бүлмәләргә подъездга да зыян килә. Шул фатир астында урнашкан икенче фатирны су баса. Беренчел тикшерү нәтиҗәләре буенча бу хәл залдагы кайнар су турбасы шартлау нәтиҗәсендә килеп чыккан булырга тиеш. Урында тикшерүчеләр эшли. Пока не пострадали. Әлеге зыян күрүчеләр юк, янгынның сәбәпләрен ачыклыйбыз. Янгынны сүндергәндә кайнар су турбасы шартлады, шуңа икенче катны да су басты. Яшлык зур да күп тә булмый. Аутизмнан интегүче балалар безнең ярдәмгә мохтаҗ. Телемарафонда катнашырга онытма. Гомер үтте менә шулай сәхнәдә. Бүген аларның үзләрен хөрмәтләделәр. Чаллыда мәдәният хезмәткәрләре бәйрәме үтте. Шәһәребездә республика ГТО фестивале башланды. 3 көн дәвам итәчәк ярышларда кемнәр катнаша? Хәбәрчебез сюжеты. Мы в Литай дорожим каждым вашим радостным моментом. Поэтому Литай предоставляет всем подключившим телевидение, интернет-телефонию скидку на 3 года, чтобы радостные моменты длились как можно дольше. Подробности по телефону 843 72. Әхрем, түтәлгә төшеп утырырга тәртип саны буенча әзерлән. Шәчелек суган гадәттә сөйләшми, тик эссында бар да мөмкин. 1 килограмм шәчелек суган нибары 99 сум. Бар 15-ннән 28 мартка кадәр генә. Московская ярмарка. Новое поступление весенней одежды для всей семьи. Куртки, брюки, обувь и многое другое. Московская ярмарка. Легкие цены на все. 30-й комплекс, торговый центр «Океан», 2-й этаж. Золотая дюжина! В корпорации «Центр» и «Селдом» рассрочка на 12 месяцев со скидкой 25% на всю бытовую электронику и мебель. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31. Сез туры эфирда яңалыклар тапшыруын карыйсыз, без дәвам итәбез. Нәни шәһәрдәшләр безнең һәм сезнең ярдәмгә мохтаҗ. Аутист балаларны дәвалаучы Чудо дети үзәге өчен бина кирәк. Әлегә балалар психоневрология диспансерында вакытлыча бүлеп бирелгән бүлмәләрдә шөгыльләнергә мәҗбүр. Тик андагы шартлар үзәккә барлык балаларны да кабул итәргә һәм зур проектларны тормышка ашырырга мөмкинлек бирми. Сабыйларга сез дә ярдәм итә аласыз. 31 мартта безнең телеканалда 17 сагать 30 минутта телемарафон старт алачак. Анда җыелган акча Чудо дети бинасын төзекләндерү өчен тотылырга тиеш. Теманы шәһәрдәшебез Айгөл Юнусова дәвам итә. А зеленых треугольника маленьких где? Да, это молодец. Катя Чудо дети даулау педагогикасы үзәге дефектологы ярдәмендә уенчы каюларны бик тырышып бизи. 4 яшьлек кыз бирегә даими йөри. Төрле белгечләр белән шөгыльләнә. Кызчыкта Даун синдромы диагнозы. Аның йөрәге зәгыйф. Чудо дети үзәге гаилә өчен яктымаяк.
Кызчык дәваланырга инде 2 ел йөри. Балалар бакчасыннан көн сайын үзәккә ашыгабыз, ди Катяның әнисе. Нам очень нравится, и ребенок я Кызым үсешендә зур үзгәрешләр бар. Ул башка балалар һәм өлкәннәр белән яхшы аралаша башлады. Сөйләме яхшыра. Катя хәзер инде гади җөмләләр кулланып иркен сөйләшә. Үзәкнең аерым бинасы булуын телибез. Балам алга барсын, кечкенә җиңүләре артсын иде. свободно. Ручки, ножка, теперь ножка. Молодец. Вперед, да, вверх, ползем. Маленьким обезьяночкам, хорошо. Яңа бинаның ачылуын үзәк белгечләрдә көтә. Дәвала физкультурасы инструкторы Алексей Васильевич үзенчәлекле балалар тәрбияләүче әти-әниләр өчен алыштыргысыз белгеч. Ул хәтта әлеге җайланманы да үз куллары белән ясаган. Инструктор балаларның хәрәкәт итү мөмкинлекләрен арттыра. Махсус үзәк булса, дәвалау өчен мөмкинлекләр күпкә зуррак булачак дигән фикердә ул. Что-то дети не могли делать. Шөгыльләнә башлаганчы балаларга күп кенә хәрәкәтләр авыр бирелә иде. Кечкенәләрнең физик яктан әзерлекләре начар. Шөгыльләр вакытында аларның буыннары, сөекләре ныгый, хәрәкәтләнү җиңелрәк бирелә. Здоровые дети. Яңа үзәк ачылуын нейрокоррекция дәресләренә йөрүче балалар да көтә. Коррекция ярдәмендә алар үсешнең төп этапларын үтәләр. Я очень надеюсь, что в этом здании будет побольше пространства. Яңа бинада зур бүлмәләр булыр дип өметләнәм. Үрмәләү өчен кечкенәләргә күп урын кирәк. Неврология диспансерында урын әз. Моннан тыш дәресләр өчен махсус җиһаз кирәк. Үзәкнең аерым бинасы булмау белгечләргә коррекция курсларын үтәргә теләүчеләрнең барысын да кабул итәргә мөмкинлек бирми. Алар исә уникаль методикалар буенча эшли. Бу күп ысуллы аудиотерапия, сөйләм сәләтен үстерү һәм башкалар. С Москвы у нас методика терапии. Мәскәү методикасы буенча шөгыльләнәбез. Аның ярдәмендә балалар сөйләшә башлый. Без уенчыклар һәм хәрәкәт ярдәмендә дәвалыйбыз. Үзенчәлекле балалар өчен әлеге методика традицион булганнарыннан күпкә өстен. Чудо дети үзәгенең яңа бинасы ГЭС бистәсенең 1-18 адресы буенча урнашкан. Аны төзекләндерү өчен генә дә 28 миллион сум акча кирәк. Сабыйлар, аларның әти-әниләре, Чудо дети үзәге белгечләре игелекле кешеләрдән ярдәм көтә. Теләге булган һәркем 46-47 кыска номерына забота сүзе белән үзе күчерергә теләгән сумманы күрсәтеп, СМС хәбәр җибәрә ала. Телемарафон 31 мартка билгеләнгән. Айгөл Юнусова, Дмитрий Рачев, яңалыклар. Татарстан мөселманнарының диния идарәсе Яршаллы мөхтәсибәте Хәләл Үзәк шәһәрдәшләрне Россия Ислам университетының ачык ишекләр көненә чакыра. Ачык ишекләр көне кысаларында университет җитәкчелеге белән очрашулар үтәчәк. Укырга кергән теләүчеләр алдына нинди таләпләр куелганлыгы, уку программалары турында сөйләячәкләр. Университет мөгаллимнәре ачык дәресләр үткәрә. Коръәнне дөрес уку дәресләре дә оештырыла. Шулай ук шәһәрдәшләр үзләрен кызыксындырган сорауларга җаваплар ишетәчәк. Тәнәфесләрдә кайнар пылау һәм чәй белән сыланырга мөмкин булачак. Сирәк китаплар сатуда оештырыла. Бүләкләр дә булачак. Россия Ислам университетының ачык ишекләр көне 26 мартта Хәләл Үзәктә оештырыла. Чара иртәнге сәгать 10-да башлана. Хәләл Үзәк яңа шәһәрдә 27-09А адресы буенча урнашкан. Бүген Чаллыда мәдәният тармагында эшләүчеләрне хөрмәтләделәр. 2008 елдан башлап 25 мартта Россиянең мәдәният хезмәткәрләре көне билгеләнә. Бу тармакта эшләүчеләргә һәрчак халык күз алдында булырга туры килә. Шуңа да әлеге һөнәр ияләре үз эшләренең чын остасы булу белән бергә тарту көченә, күңел байлыгына ия булырга, тирә-якның бар матурлыгын күрә белергә тиеш. Чаллының энергетик мәдәният сарае бүген матурлык өләшүчеләр белән тулы иде. Аларның иң-иңнәре сәхнәгә күтәрелде. Җырчылар, музыкантлар, китапханәчеләр, гомумән мәдәният өлкәсенең төрле тармакларында уңыш казанган хезмәткәрләргә республика һәм шәһәр хакиме бүләкләре тапшырылды. Чаллыга килгәнгә дә инде 40 ел узды, 40 ел гомер зур инде. Шуның 39 елы мәдәниятта әле җырчылар җырлап торалар җырларны, шуңа мин шат. Гомер үтте менә шулай сәхнәдә алкышлар, кул чабуларга сөенеп гомер үтеп бара. Биючеләрне һәм инде шәһәребездәге бар җырчыларга һәм дә инде сәнгать өлкәсендә эшләгән кешеләргә барысында иң изге теләкләремне җиткерәм. Һәрбер артистны яраткан, аның концертларына, һәрбер ансамбльне яраткан тамашачы булсын, һәрвакытта көчле кайнар алкышлар белән безнең сәнгать эшчеләрен каршыласыннар дип әйтәсем килә. Коллегаларны бәйрәм белән котлыйм. Мин бик шат бу бүләккә. Рәхмәт.
Чаллы дусларын жия. Шәһәрдә шулай дип исемләнгән 10-нчы халыкара фестиваль узды. Анда республикадан һәм якын тирә төбәкләрдән 200-гә якын кеше катнашты. Укучылар кыллы һәм халык уен коралларында уйнады. Рәсем сәнгатендә көчләрен сынашты. Балаларның эшен бәяләргә Казаннан да танылган сәнгать белгечләре, республиканың һәм Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәрләре килде. Хәбәрчебез Гүзәл Шихапова дәвам итә. Һәр бүлмәдән төрле музыка агыла, берәү кларнетта уйный, икенчеләр баян тарта. Руслан Шарошкин да 5 яшьтән бирле музыканы үз иткән, өйдә аның 2 баяны бар. Бәйгеләрдә катнашуы да юкка түгел, киләчәктә зур хыяллары бар. Миңа баян бик ошый. Мин экспромт һәм ювелирны печи пьесаларны уйныйм. Баян ул бик авыр инструмент. Мин киләчәктә баянист буласы килә. Балаларның сәләтен бәяләү елдан-ел читенрәк ди жюри әгъзалары. Фестиваль һәр вакыт Чаллыда уза, бу да юкка түгел. Вообще Чаллы отличается. Чаллы башка районнардан аерылып тора, биредә мәдәният өлкәсендә яхшы белем бирелә. Әти-әниләр дә балаларына музыкаль белем бирергә тели. Чаллыларның сәнгатькә тартылуы күренеп тора. Аеруча хәзер һөнәри белем алу мөмкинлекләре зур. Фестивальдә читтән торып та катнашырга мөмкин, әмма мондый мөмкинлек рәссамнарга гына бирелә. Бүген төрле төбәкләрдә иҗат итүчеләрдән 100дән артык эш карала. Оештыручылар бу бәйгедә бер дә катнашмаган Чистай, Түбән Кама районнарыннан да иҗат эшләре кабул ителүгә сөенә. Балаларның рәсем сәнгатенә тартуы ул бик күңелле күренеш, чөнки мәдәният өлкәсендә безнең бүгенге көндә финанслау мәсьәләләре дә бик авыр, чөнки мәдәният ул күбрәк менә халыкның, кешенең, балаларның үзләренең ичке моторлыгы аркасында гына сакланып килә. Фестивальнең икенче өлеше 12 апрельдән 15-нә кадәр энергетик мәдәният йортында дәвам итәчәк. Бирдә балалар вокал һәм хореография буенча көч сынашачак. Анда катнашырга теләүчеләрдән гаризалар 6 апрельгә кадәр 13-нче сәнгать мәктәбендә кабул ителә. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, Яңалыклар. Инде Чаллы театрлары тантанага әзерләнә. Инде 6-нчы ел рәттән коллективларга 27 март халыкара театр көнендә Мәдәният министрлыгы тарафыннан Тантана Триумф театр премиясы тапшырыла. Бәйгегә 120 гариза кабул ителде. Быелгы тантананың үзенчәлеге шунда, анда дәүләт һәм муниципаль коллективлардан тыш шәхси театрларда катнашу хокукына ия. Шуңа күрә гаризалар да икеләтә күбрәк. Чаллының Ключ яшьләр студия театрында дебютантлар исемлегендә. Чаллы Татар дәүләт театры исә Антон Чеховның Дядя Ванясын һәм Яшәргә ничек тә яшәргә спектаклен тәкъдим итә. Җиңүчеләргә 50 000 сум күләмендә акчалата бүләк каралган. Тантанада шулай ук Шамил Закиров исемендәге премия да тапшырылачак. Чаллы Татар дәүләт драма театры ел сайын нинди булса да номинация буенча бүләк алып киләдер, инде Оскарны алып киләдер, ә бу ел менә ничектер куркыбрак барабыз. Тантана бүләге алган артист инде ул үзен улы ниндидер бүләк алган артист кебек хис итеп йөри. Ул чыннан да безнең өчен Татарстан Оскар бүләге дип әйтәсем килә. Ак мәчеттә балаларның республика күләм Коръән уку бәйгесе үтте. Анда 200дән артык бала катнашты. Алар Татарстанның 15 шәһәр районыннан һәм Удмуртиядан килделәр. Чаллы мөхтәсибәте уздыра торган бу күркәм бәйгенең абруе югары. Аллаһ китабын укырга өйрәнүче кыз һәм малайларның саны елдан-ел арта. Араларында Коръәнне тулысы белән диярлек яттан сөйләүчеләр дә бар. Иң мөһиме нәрсәдә чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу әйтә, сездән иң хәерле, ягъни кешеләрдән иң хәерле шулар ки, кемнәр Коръәнне ятлыйлар һәм башкаларга өйрәтәләр. Ягъни монда җыелган иң яхшы балаларыбыз, Алла Тәала аларга бәрәкәт уңышлар насыйп итсен. Һәм киләчәктә безнең татар халкыбыз арасында ничек ул элек югалган иде, Коръән хафизләр, ягъни Коръәнне яттан белүчеләр күбәйсен иде, булсыннар иде. Һәм шушы безнең гореф-гадәтебезне күтәрсеннәр иде, һәм Коръәнне сакласыннар иде. Балаларның Коръән уку бәйгесе турында тулырак иртәгә безнең каналда кыйбла тапшыруында карагыз. Ул эфирга 18 сәгать 55 минутта чыга. Чаллыга язгы тамчы весенняя капель дип аталучы Бөтен Россия ярминкәсе килде. Анда илебездән генә түгел, күрше илләрдән дә 50дән артык җитештерүче катнаша. Беренчеләрдән булып ярминкәне безнең иҗат төркеме күреп кайтты.
Бүтін Россия ярминкасы шәһәрдәшләрне экспокамага кергәндә үк каршы ала. Шашлык һәм Камчаткадан китерелгән балык исләре бер кемне дә битараф калдырмый. Волгоградтан пирга, кедр чикләүкләре тузганак белән бал. Умартачларның шәхси умарталарыннан китерелгән төрле төрләре дә урын алган. Татлы һәм файдалы ризык Цейлон чәе белән тагы да тәмлерәк. Аслан компаниясенең уннарча түре тәкъдим ителә. Биредә Белоруссия җитештерүчеләре продукциясе, төрле төр казылыклар, тәм-том, чаллыга, тайга ризыклары да килгән. Мүк җиләге маринатланган һәм киптерелгән гөмбә. Ә инде алар белән янәшә көнчыгыш тәм-томнары һәм Үзбәкстан тәмләткечләре урын алган. Модалы булырга теләүчеләргә Петербургтан төрле үлчәмдәге һәм төрле модельдәге пәлтәләр алып килгәннәр. Ставропольнең иң яхшы фабрикалары киң ассортиментта норка һәм мутон туннар тәкъдим итә. Кечкенә шәһәрдәшләребез өчен дә киемнәр бар. Елес кишелтәрләре дия яныннан трикотаж һәм Ираннан коверлар. Шәһәрдәшләрне ярминкәгә 24-27 мартта Экспокам үзәгендә иртәнге 10-нан кичке 7-гә кадәр көтәләр. Шолыда ГТО, ягъни хезмәткә һәм оборонага әзер фестивале башланды. Ул 3 көн дәвам итәчәк. Татарстанда әлеге фестивальнең 3нче тапкыр оештырылуы. Тантаналы ачылыш бүген Дельфин спорт комплексында үтте. Тулырак алдагы сюжетыбызда карагыз. Татарстанда ГТО нормаларын тапшыру пилот проектына иде. Шуннан бирле 270 укучы үз көчен сынады. Балалар хезмәткә һәм оборонага әзерләнергә каршы түгел, әмма кайчакта әти-әниләр белән аңлашылмаучанлыклар килеп чыга дип белдерделәр Мәгариф министрлыгында. Кызын әти-әниләр арасында аңлату эше алып бардык. Биредә катнашу теләк буенча гына, әмма әти-әниләрдән ризалык кирәк. Бары тик шуннан соң гына бала сайтта теркәлеп үзенең спортта ирешкән дәрәҗәләрен интернетта күрсәтә алачак. Йөзү буенча нормативларны үтәүгә иң беренче Олимпия призеры Ирек Зиннуров һәм Европа чемпионы Ирина Приходько алынды. Наверное, для меня сейчас это проще. Миңа бу нормативларны үтәү җиңел. Кечкенә вакытта мин дә бу нормативларны ничек бирермен дип уйлый идем. Хәзер тәҗрибә тупладым. Нинди нормативлар үтәргә икәнен белмим, әмма авыр булмас дип уйлыйм. 240. Яршаллы спорт комплексында җиңел атлетика буенча нормативлар тапшырдылар. Моңа озынлыкка сикерү һәм 2 чакрымга йөгерү керә. Ну, пока сдал вот только 2 километра. 2 чакрымга йөгердем. Әлегә алтын значокка барам. Мин иң күбе йөгерү өчен борчылдым. Башкаларын бирә алам. Нормативларны яхшы биргән укучылар значоклар гына түгел, бердәм дәүләт имтиханнарын тапшырганда өстәмә бал да җыя. Спорттагы уңышларны ничек бәяләргә кирәклеген уку йортлары үзләре хәл итәчәк. Чаллыда ГТО фестивале 3 көн дәвам итәчәк. Анда республиканың 600 укучысы катнашырга тиеш. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, яңалыклар. Төбәк-ара яшьләр хоккей лигасының күп сериялы уеннары дәвам итә. Без сарайында 3нче матчтагы финалның 4-1 сериясе үтте. Анда Чаллы клубына каршы Курганның юниор командасы уйнады. Юниор иң беренчеләрдән булып һөҗүмгә күчте. 4нче минутта Иван Качанов җибәргән алканы Андрей Безносов төзәтеп Михаил Дорофеевның капкасына кертте. Аннан соң кызыклы гына күренеш булды. Хуҗаларның сакчысы башка уенчы кешәкәсенә тотынган өчен судья Александр Мухинны уеннан чыгарды. Такое впервые слышу. Мондый хәл турында беренче тапкыр ишетәм, бәлки була да торгандыр. Судья күргән икән, димәк шулай кирәктер. Я тоже был удивлен. Мин дә аптырап калдым, судьядан сорадым, чөнки без күрми калдык. Уенчы кешәкәне итеп җибәрде диде. Димәк ул күргән. Кешәкә бозда ятканда икенче уенчы аңа кагылырга тиеш түгел. Ягъни читкә алып куя алмый, итеп җибәрергә ярамый. Ләкин нәкъ менә плей-оффта моның өчен 2 минут бирелүне беренче дә аңламыйм. Ишкенә көндәшкә каршы уйнаганда да чаллылар алга чыга алмады. Иң ахырдан Демид Лучников белән Дмитрий Берлет көрәшкә чыкты. Чаллы сакчысы җиңде. 2-1 исәбе белән чаллылар алда бара. 4нче уен бүген Боз сараенда 18 сәгать 30 минутта башланды. Илсия Валиуллина, Константин Величко, яңалыклар. Бүгенгә менә шулар яңалыклар белән сез шулай tvchilny.ru сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендә рәсми төркемебездә дә таныша аласыз. Студияда Ләйсән Ханова эшләде. Исән-имин булыгыз.